катнашында менә шундый хәйрия марафонын бергәләп үткәрәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, барыгызга да. Инде бүгенге көндә 100 меңнән артык акча җыелды. Сегодня мы даем старт телемарафону благотворительному. Спасибо всем руководителям, депутатам, главам сельских поселений, директора школ, заведующие детских садах. Вот вы ежегодно участвуете, нефтяники, строители, бюджетники, предприниматели, ветераны, молодежь. Здесь от чистого сердца, от чистого сердца вы участвуете. И спасибо за ту помощь, которую вы оказываете. В прошлом году было собрано 1,5 миллиона рублей, и в течение года мы помогли почти более 400 азнакаевцам, которые в течение года обращаются за помощью, за поддержкой, кто-то на лечение, кто-то именно на реабилитацию, кто оказался вот именно в такой трудной ситуации. Это үзләре янына барабыз, менә депутатлар, җитәкчеләр, авыл советы башлыклары, без инде ул эшне башладык. Һәрберсе менә йортларына барып, ярдәм итеп, хәлләрен белеп, шул эшне алып барабыз. Менә авылларыбызда инде авыл советы башлыклары да йөреп чыктылар, шушы балалар янына бардылар. Ул безнең бурычыбыз, хөрмәтле җитәкчеләр, хөрмәтле азнакайлылар. Мөмкинлекләре чикле кешеләргә чаралар уздыра, параплан белән очулар, Ык елгасында катамараннарда йөрүләр оештыра. Әле ул Томатык авылында ялгыз 90 яшьлек әбигә һәрвакыт ярдәм итеп тора. Атна. Әнә шулай әниемә дип, күңел түреннән чыккан көйгә кушылып җырлый Әдилә Сәлахова. Шулай булмени, кыз бала өчен әнидән дә якынрак, кадерлерәк кем бар соң? Ярдәмчесе, киңәшчесе, яратканы бит ул. Хәтеремдә, моннан 15 еллар элек фильмга төшергән идем мин Әдиләне. Ул чагындагы нәни кызчык бүген инде зур кыз булып үскән. Белмәгән һөнәре юк. Кул астындагы гап-гади нәрсәләрдән дә әллә нинди матур-матур әйберләр ясап куя. Табигатьне, урман-күлләрне ярата. Әнисе Индира, әтисе Альмир, энесе Тимерлан белән еш кына походка да чыгалар, Ык буйлап салда йөзәләр, балык тоталар. Сделали первую операцию в городе Казани. Дали инвалидность. Следующая сложная операция предстоит 15 декабря 2020 года. Галиев Айнур не посещает детский сад, постоянно находится под наблюдением врача. Для поддержания стабильного состояния ребенка требуется специальное лечение, витаминизированное питание. В рамках декады инвалида в любом предприятии оказывается помощь ветеранам. Так же вот как и в нашем предприятии в рамках декады оказана помощь нашим инвалидам. В НГДУ вот сегодня у нас инвалидов первой группы 21 человек, инвалидов второй группы 65 человек. Вот и сегодня на этом благотворительном марафоне наш коллектив тоже принимает активное участие. Все члены коллектива приняли участие. И ведь мы все понимаем, что люди с ограниченными возможностями нуждаются в поддержке, в ежедневном внимании. Они ведь являются нам примером оптимизма, трудолюбия, любви к жизни, к окружающим. Саулык сере синең артыннан куар чак түгел. Гомер бирсен Раббым, саулыкта бир. Чирле кеше сусыз үскән гөл. Совета детских общественных объединений Азнакаевского муниципального района. Рада приветствовать вас. 10-й год традиционно в нашем районе по инициативе детского движения Азнакаевского района организуется и проводится благотворительная акция «Ручеек доброты». В этом году в акции участвовали школы нашего района. И проводилась акция силами учащихся и их родителей на базах школ в виде благотворительных ярмарок. По итогам акции были собраны благотворительные пожертвования на сумму 85 866 рублей.